Алмас фужерлар алар. Ишуларны фотографияларны караганда безнең әби качырган булганмы, яни качырган булганмы? Менә шундый язма килеп чыккан инде ул гәҗиттә басылган булган микән ничәнчедер елна. Анда менә әни кеше баласына үгет насихатын бирә. Ниләр күрергә тели бу баласында, ниләр күрергә теләми, менә безнең караучыларга да шушы сүзләр бар, тик дәрес буларак барсын, әни кешенең баласына үгет насихаты. Балам, bir zaman sen benim картайганымны күрерсең. Картлык ямсыз күренсә дә, сабырлык күрсәтеп мин артык күрмәсәң иде. Ашап утырганда кулларым дерелдәп, ризыгым идәнгә төшсә дә, киемнәремне үзем кия алмасам да, ачуланма миңа, балам. Исеңә төшер. Ничек мин сине кичкенә вакытта син эшли алмаган әйберләрне ничек мин сиңа үзем өйрәтә идем. Сабыр бул, балам. Дөнья булгач төрлесе булыр. Әгәр дә урын өстендә хәрәкәтсез ятырга туры килсә, миннән авыр ис килсә, җирәнмә миннән, балам. Сиңа төшер, ничек мин сине бәләкәй вакытта чиста пөхтә матур иттереп киендереп йөртә идем. Әгәр дә урамда йөргәндә аякларым калтырап, үзем генә йөри алмасам, оялма миннән, балам. Оялма. Кулларыңа күтәреп ал. Егылып ятарга ирек бирмә. Оялма. Син тәпи йөри алмаганда мин беркайчан да кешеләрдән оялмадым. Сине кулымнан да төшермәдем, балам. Тормыш вакытларына кызыкмыйча, үлемгә әзерләнеп ятуым өчен ачуланма. Син миңа хәзер яхшылык эшләп калдырга тырыш. Син эшләгән яхшылыкларың сиңа меңе белә кайтачак. Синең елмаюың, синең матур карашың мине әле дә шатландыра. Ләкин мин сиңа шуны әйтәсе килә. Син дөньяга килгәндә, мин синең белән булдым. Мин үлгәндә, син янымда булсаң иде, балам. Үгет насихат. Дөрес, мына яшьләргә. Молодец, шундый ниләр. Менә шундый сүзләр дәрес буларак